Абуняев Дамир Фәрит улы хөрмәтенә алдагы котлау сәламе дә яңгырый. Бу юлы күркәм юбилее белән аны кызы Рәмзия, кияве Раил, оныклары Гүзәл һәм Ләйсән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Син аппак карлы кыш аенда яшәү даулап дөньяга килгәнсең әткәй. Әтием минем горурлык, тырыш, көчле рухлы, кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел әтиемне бөтен кеше хөрмәт итә. 21 ел буена ялгыз канат какса да, әбием белән икәүләп безне үстереп кеше иттеләр. Без аңа бик рәхмәтле. Аның ярдәме белән мин укып бетереп, бүгенге көндә үз эшемнең югары белемле, дәрәҗәле белгече булып торам. Әти, бу көнне сиңа олуг рәхмәтебезне белдерәсем килә. Безне үстереп, аякка бастыру җиңел булмагандыр. Әби белән синең тырышлыгың аркасында без юклык белми рәхәт тормышта үстек. Үзеңдә булган һәрбер яхшы сыйфатны бездә дә тәрбияләргә тырыштың. Синең ярдәмең белән бу тормыштан нык басып торабыз. Ләкин әле без һаман да синең ярдәмгә мохтаҗ, озак яшә әти. Туган нигездә һәр вакыт безне көтеп торучы әти булу безне бәхетле итә. Муллыкта, иминлектә, тигезлектә, татулыкта гомер кичереп, әти диеп өзелеп дәшәргә, бәхет кошыбызны көндә игелекләндереп, хөрмәтебезне белдереп торырга насыйп булса иде. Хәерле озын гомерләр, күңел тынычлыгы, җан рәхәте телибез сиңа, кадерле әтиебез. Мәңге рәхәт яшә, мәңге бәхетле бул. Изге теләк, җылы сүздән башка таба алмыйбыз олы бүләкне. Безнең өчен бик тә кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Рәхмәт әти, син булганга тормышыбыз күгендә, терәк булдың син һәр вакыт, кирәклесең бүгендә. Безнең өчен мәңге кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Якты караш, җылы сүздән башка таба алмыймын олы бүләкне. Олы синең биргән киңәшләрең, туры синең әйткән сүзләрең, шатлык сөенечтән генә торсын синең үтәсе гомер юлларың. Әти, гомереңдә һәрчак безгә үрнәк булып яшәдең. Безнең өчен олы бәхет бит ул, сәламәт һәм имин яшәвең. Алдагы көннәрдә дә бәхетебез булсын иде тулы, түгәрәк, синнән җылы алып һаман шулай гомер кичсәк иде бергәләп. Хөрмәтле Дамир Фәритович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Гаиләгез юллаган алдагы җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Тормыш юлларын үткәндә син әти миңа үрнәк, киңәшемдә, сердәшемдә һәр чакта ныклы терәк. Юатасың авыр чакта, бүлешәсең шатлыгым, ирәтең күрә белергә бу дөньяның ваклыгын. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Мөһим кешем яшәвемдә син ул әтием, һәр вакытта янәшәмдә яратканым газизем. Гомер бирсен Ходай сиңа, саулыктан аермасын, парлап очкан канатларга давыллар кагылмасын. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем.
Kaderli gözlerinde bäxit nuru sibilsin, şatlıklardan süyünüşten ömür yolun örelsin. İzgi tilek yüreğimde, bu jırımda hislerim, mine bäxitlisin bulğanıga uzak yaşatkayım. Şın yürekten gururlanıp rahmet diyemedim. Nektesim bulğanın üçün kadirli kişim minim. Şın yürekten gururlanıp rahmet diyemedim. Nektesim bulğanın üçün kadirli kişim minim. Nektesim bulğanın üçün kadirli kişim minim. Kadirli kişim minim. Uzak yaşa